Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Чаллының ыры сәүдә үзәгендә гадәттән тыш хәле хезмәткәрләр һәм килүчеләр эвакуацияләнде. Чаллыда ягулык сезоны азагына якындаша, шәһәрдәшләрнең җылылык өчен бурычлары күпме? Мин быел татар егете. Татар егете республика бәйгесенең финалыннан Рима Әхмәтова. Шәһәр сәүдә үзәкләренең берсендә гадәттән тыш хәл килеп чыкты. Коткару хезмәтенә Ситимолның 3нче катында янган ис килә дип хәбәр иткәннәр. Урынга янгын сөндерүчеләр килгәч, эвакуация башланган. Шунда старт кибетендәге яктырткычта кыска ялганыш була. Кибет хезмәткәрләре шунда ук бөтен тиешле чараларны күрәләр. Персонал инструкция буенча эш итә. Беркем дә зыян күрми. Сәүдә үзәгендә янгын куркынычсызлыгы буенча кимчелеклер ачыкланмаган. В течение 6 минут эвакуированы 400 человек, в том числе 150 работников торгового центра. Было установлено, что произошло короткое замыкание электропроводки осветительного прибора без последующего горения. Пострадавших нет. Тука районының Кызыл Юл авылында шәхси йорт янганы, бу хакта коткаручыларга вакыйга шаһиты хәбәр итә. Ут чыкканда 85 яшьлек йорт хуҗасы күршедәге туганында була. Гадәттән тыш хәлләр хезмәте килгәндә йорт инде тулысынча янып бетә. Кешеләр зыян күрми, янгын электр җиһазларын дөрес кулланмаганга килеп чыккан дип фаразлана. Урамда җылыта, фатирда эссе. Тиздән шәһәрдә ягу сезоны тәмамланачак. 7 ай эчендә чаллылар җылылык оешмаларына булган бурычларын 100 миллион сумга кадәр киметкәннәр. Хәзер ул 172 миллион сумны тәшкил итә. Шәһәребезнең торак коммуналь хезмәтләр өчен бурычы 830 миллион. Ягу сезоны ничек үтте һәм кайчан тәмамланачак, безнең сюжетта. Быелгы ягу сезонында иң түбән температура -21 градус 26 февральдә булды. Чаллы җылылык шелтәре оешмасы кышны җылы булды дип исәпли. Бу ягу сезоны уңышлы дип бәяләнә. Сентябрьдән алып апрельгә хәтле җылылык трассасында нибары 50-гә якын вак-төяк авария булган. Чаллылар фатирына җылылык һәрвакыт автомат көйләгечләр ярдәмендә килгән. Бу система бүгін дә дәвам итә. В зависимости от наружной температуры подается температура. Поэтому вот сегодня, даже если у нас будет подниматься температура до плюс 12, до плюс 14, фактически эти устройства отключат отопление непосредственно жилые дома, а к вечеру уже, когда начнет подхолодание, соответственно, клапана будут открывать тепло, и ночью уже будет потеплее. Җылылык тарифларына килгәндә, монда күп нәрсә ТЭЦ эшчәнлегенә бәйле. Әлегә ул ярты көченә генә эшли. Әгәр ТЭЦ тулы егәренә эшли башласа, җылылык энергиясенең дә бәясе төшәчәк. Соңгы 4 ел эчендә тариф нибары 7%-ка артты. Коммуналь хезмәтләр өчен иң түбән бәяләр Түбән Камада һәм Чаллыда. Причины разные, но, как правило, нежелание людей платить за жилищные коммунальные услуги. Всем задолжникам мы предлагаем устроиться к нам есть дворниками. А ведь дворники — это та категория людей, только эта категория людей имеет льготы по оплате жилищных коммунальных услуг. Мы помогаем до 50% коммунальных услуг мы оплачиваем. Это только дворников, да. Значит, и плюс еще зарплата и все остальное. Чаллыда ягу сезоны май бәйрәмнәреннән соң ябылачак. Әмма киләсе сезонга әзерлек инде башланган. Үткән атнада 480 метр җылылык челтәрләре яңартылды. Барлыгы җәй дәвамында 12 километрга якын турба үткәргеч ремонтланырга тиеш. Мәргән Файрушина, Константин Величко, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Чаллыда кызгылт сары төстәге шүп контейнерлары арта. Бу айда пластик шешәләр өчен яңа бокслар кайтырга тиеш. Күп кешеләр шүп-чарны аерып җыю проектын хуплыйлар. Әмма эко-бокслар турында белмәүчеләр дә бар. Теманы хәбәрчеләребез дәвам итә. В нашей семье отходы складывают не в одно ведро, а в несколько. У нас есть для пластика ведро, для макулатуры и для общих отходов. Гүзәл Красноперованың гаиләсе шүпне айырып җыя. Башта иеләнә алмадык. Хәзер инде гадәткә керде ди ул. Бу тәҗрибә безгә Европадан килде. Анда шүпне айырып җыйган өчен коммуналь хезмәтләргә ташлама да бирелә. Бездә шул кертелсә, шүпне айырып җыючылар артыр иде. В Европе 80% отходов бумаги является вторсырьем, и из него производят новую бумагу. В нашей стране эта доля значительно ниже, как раз потому, что важно выделять ее вот в момент образования, эту бумагу, отдельно складывать. Шөпчәрне айырып җыюның төп максаты калдыкларны яңадан файдалану, алардан кеше өчен кирәкле әйберләр ясау. Саннарга карасак, бер кеше айга 50 кило шөпчәр түгә. Аны киметсәк, экологиягә файдалы булыр иде.
Разиле Сахабиева экологик харакетнең координаторы проектны гамәлгә ашыруда аңа Проминдустрия компаниясе ярдәм күрсәтә. Шаллыда беренче айрым контейнерлар 15 елда куелды. Наш город готов к раздельному сбору отходов. Самое важное теперь установить контейнеры и создать инфраструктуру. Ну и, конечно, огромным вопросом, которым мы будем продолжать заниматься, является экологическое просвещение населения. Прорабатываем различные программы, продумываем, смотрим опыт других городов и стараемся его внедрять в нашем городе. Хәзер шәһәрдә 3 бүлемле 40 контейнер бар. Бу пластик, кәгазь һәм металл өчен. Пет шешәләр өчен 32 бокс куелган. Ай дәвамында тагын 7 урында булачак. Үзегезнең комплекска махсус контейнер куйдыру өчен ТОС-ка мөрәҗәгать итәргә яки контактта чистый лист төркеменә язарга кирәк. Римма Әхмәтова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бірінші кварталда КАМАЗда җитештерү күрсәткечләре арткан. Автомобиль заводы мартта кулланучыларга җибәрү өчен 3362 машина комплекты җыйган. 3 айның күрсәткече 8000 берәмлеккә якын. Бу узган ел белән чагыштырганда 494кә артык дип хәбәр итә Вести КАМАЗа. Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы яңа эшли башлаучы фермерларга грантлар бирә. Моның өчен конкурста катнашырга кирәк. Гаризалар 3 майга кадәр кабул ителә. Грантны бирү шартлары һәм нинди документлар кирәклеге турында Тука районы авыл хуҗалыгы идарәсендә, шулай ук agro-tatarstan.ru сайтында белергә мөмкин. Кичә Чаллының иң шәп татар егетен сайладылар. Республика күләм бәйгенең финалы энергетик мәдәният сараенда узды. Анда 7 егеты көч сынаштылар. Аларның 3-се дә Чаллыдан. Татар егете бәйгесенең дәрәҗәсе елдан-ел арта. Быел ул 16-нчы тапкыр оештырылды. Иң сәләтле, акыллы, тырыш егетләрне безнең хәбәрчеләребез дә күреп кайтты. Бәйге башланганчы сәхнә артына күз салдык. Кем җырлый, кем шигырь кабатлый, егетләр әзерләнә. Раил Әлмәт районы Шупай авылыннан килгән. Якын дусларым белән җыр әзерләдек, һәм үзем шигырь мин сөйлим. Һәм кул эшләренә инде умарта алып килдем, бал алып килдем. Мин үзем умартачы, бабам белән менә умарталар тотабыз. Бу кызлар егетләр Данил Нәҗмиевның җанатарлары, Чаллының 54-нче гимназиясеннән. Татар егете нинди булырга тиеш ул кызлар күзлегеннән караганда? Зирәк, акыллы, батыр, матур. Яшүсмерләрнең барысы да финалга кадәр үз төбәкләрендә җиңеп чыкканнар. Финалга 20 егет арасыннан 7-се үткән. Бүген алар төрле яклап үзләренең иң асыл сыйфатларын күрсәтергә һәм тамашачыны сокландырырга тиеш. Алар бүген безгә үзләренең сәләтләрен күрсәтәләр, татар телен камил белүләрен. Шулай ук инде егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз дигән мәкалне кулланып, безнең егетләребез үзләренең кул эшләрен тәкъдим итәләр. Шулай ук инде кул көрәшендә үзләренең көчләрен сынап карыйлар. Конкурсантларны шәһәр мәгариф идарәсе һәм яшьләр идарәсе башлыгы урынбасары Расим Хафизов сәламли. Ул үзе дә татар егете бәйгеләрендә чыныгу алган егет. Мондый бәйгеләр әлбәттә яшүсмерләр өчен яңа мөмкинлекләр ача. Урай, гармон, гитара егетләр музыкаль яктан да аң белем, хезмәт, көч-куәт буенча да сынатмады. Ярыш киеренке барды. Нәтиҗәдә иң яхшы татар егете исеменә Чаллының 29-нчы гимназия укучысы Тимур Әхәтов лаек булды. Римма Әхмәтова, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина, сезнең белән бүгенгә сау булашам. Исән мин булыгыз. За выгодными ценами в Вессан. Сосиски российские Дым-Дымыч 1 килограмм 139 рублей. Рис круглозерный 900 граммов 34,40. Акция действует с 10 по 16 апреля в гипермаркете Эссон. Действительно выгодно. Всероссийская ярмарка в Набережных Челнах. Пожалуй, одна из лучших в России. С 11 по 15 апреля. Павильон у гипермаркета «Мегастрой». Рядом с 32-м комплексом. Яңа ешлык, яңа киңлек, яңа биеклек. Күңел радиосы Чаллыда 92.6 FM.